Әлхәмдүлилләһ, вәссәлату вәссәламу галә хайри хәлкыйлләһ вә галә алихи вә әсхабиһ әҗмәгыйн вә мән тәбигахум би ихсани илә яумиддин. Хөрмәтле дин кардәшләрем, без сезнең белән Имам Нәвәвинең 40 хәдис китабыннан хәдисләр укуыбызны дәвам итәбез. Бүген исә 39 нчы хәдисне укыйбыз. Болайрак яңгырый. Ган ибн Габбасин радиаллаһу ганһума әннә Расулаллаһи саллаллаһу галәйһи вә сәлләмә кал, Инналлаһа тәҗавәзә ли ган уммәти әл-хатаа вән-нисьянә вә ма истукриху галәйһи, хәдисун хәсәнун, раваһу ибн Маҗах вә Бәйһакый. Ягъни бу хәдис Габдулла ибне Габбас радыяллаһу ганһудан риваять ителә. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм болай дип әйткән, Аллаһ Тәгалә миңа һәм минем өммәтемә Өч әйберне гафу итте. Әгә, ягъни әгәр дә берәр эшне хата кылып, онытылып эшләсәң һәм мәҗбүр ителеп эшләнтелсә, бу эшләр өчен Аллаһ Тәгалә мине һәм өммәтемне гафу итте. Ягъни бу хәдис бик тирән мәгънәле, бик мөһим. Бу хәдис ислам шәригатенең нечкәлекләрен аңлата. Ягъни Аллаһ Тәгалә, ди, миңа һәм минем өммәтемә өч әйберне гафу итте, онытылып, хата белән мәҗбүр итеп эшләнгән эшне, диде. Әгәр дә бу хәдисне карый башласак, иң беренче Никадәр бу хәдис безнең тормышыбызда кирәк икәнлеген ачыклап үтәсебез килә. Беренчедән, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә үзенең бәндәләренә карата рәхмәтле икәнлеген, рахимле икәнлеген, шәфкатьле икәнлеген күрсәтә. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безләргә үзенең рәхмәт канатларын Җәя. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ни өчен шушыны эшли? Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кешене халык кылды һәм кеше гарәпчә инсан дип атала. Инсан, кеше. Һәм инсан сүзенең төп тамыры нәсиә, онытучан. Онытучан дигән мәгънәне белдерә. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шул сәбәпле кешенең кимчелекләрен белеп, ягъни кеше онытучан, кеше хатага төшүчән, ягъни шушы сыйфатларын искә алып, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә бәндәсенә рәхим, шәфкатен бирде. Һәм шул ук вакытта кеше шушының сыйфатын белеп, үзенең кимчелекләрен белеп, хатага төшмәс өчен үзен билгеле бер кысаларда тотарга тырышырга тиеш. Әгәр дә кеше Аллаһ Тәгаләгә һәм ахирәт көненә ышана икән, ул түбәндәге сүзләр белән әйтер, ягъни без моны барыбыз да беләбез, Бакара сүрәсенең 286 нчы аятен. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Раббана ла туахизна ин насина ау ахтана, Раббана ва ла тахмил галәйна исран кама хамалтаху галәлләзина мин каблина, Раббана ва ла тухаммилна Мә лә таката ләнә биһ, вагъфу ганнә, вагъфир ләнә, вархамнә. Ягъни, Аллаһ Тәгаләгә ышанган, Аллаһ Тәгаләгә буйсынган кеше Аллаһ Тәгаләне һәрвакытта да догадан калдырмас, Аллаһ Тәгаләгә дога кылыр, Я Раббым, Я Раббым Аллаһ Тәгалә, безне онытылып эшләгән эшләребез өчен, Хаталанып эшләгән эшләребез өчен газапка тотма, лә туәхизнә, ягъни газапка безне тотма, хаталанган, онытылып эшләгән эшләребез өчен. Һәм дә әйтә, шул ук вакытта әйтә, Раббана ва ла тахмил галәйна исран кама хамал. Һәм безләребезгә, һәм безләргә күтәрә алмый торган йөкләр йөкләмә. Ничек иттереп син әүвәлге кавемнәргә, безләргә югарырак, күпкә авыррак бурычлар йөкләгән кебек. Я Раббым Аллаһ Тәгалә, безләргә рәхмәтеңне бир, гафу ит безләрне, дип дога кылырга Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә чакыра. Әгәр инде Без Аллаһ Тәгаләнең чакыруын ишетсәк, Аның Расүленең чакыруын ишетсәк, әгәр инде карасак, Аллаһ Тәгалә яхшылыкка өндәде, начарлыктан тыйды, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә шуны җиткерде, без бәлкем адәм буларак сәмигънә ва атагънә, әй Раббым, без ишеттек һәм буйсындык дип, бу мәсьәләгә итагатьле булырга тиешбез. Һәм без моны беркайчан да онытмаска тиешбез. Әгәр инде Сүз башына кайтсак, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең өммәтенә шушы онытылып эшләгән өчен, хаталык белән эшләгән өчен газапка тартмаска. Ягъни, әгәр кеше берәр гөнаһ эшне, әгәр кеше берәр гөнаһ эшне, Аллаһ Тәгалә тыйган эшне онытылып эшләде икән, яки хаталанып эшләде икән, аның өчен шәригатьтә аңа газап каралмаган. Чөнки ул аны махсус эшләмәде. Әйтик, мәсәлән, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушыны безгә хәбәр итте шушындый рәвештә, Ва ман катала муъминән дип. Ягъни әгәр бер кеше хата белән ялгышып икенче бер кешене үтерде икән, Аллаһ Тәгалә әйтә, Ва ман катала муъминән хатаан фатахриру ракаба муъминәтән ва җиэтән муслимәтән иля әһлихи. Әгәр дә бер кеше икенче бер кешене хаталанып үтерде икән, махсус түгел, ягъни Аның шушы гөнаһысы өчен ул үтерелмәс, бәлкем, ул бер кол азат итәр һәм дә инде бу үтерелүченең әһленә дият малы түләр. Дият малы монда төрле яшьтәге 100 дөя дип китерелгән. Ягъни Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шушылай иттереп билгеләде. Ягъни хата Безнең онытылу китте икән, ул да булса тыелган эшләрдә ул кеше җазаланмый. Әгәр хата яки онытылу китте икән, Аллаһ Тәгаләнең кушкан эшләрендә, әйтик, мәсәлән, син Рамазан аенда онытылып ашадың икән, аның өчен сиңа гөнаһ булмас һәм уразаң да бозылмас. Әгәр инде син онытылып Калдырдың икән намазыңны, син аны кайтарырга тиешсең, син аны үтәргә тиешсең, ул синең өстән төшми, ләкин сиңа аның өчен гөнаһ булмый, чөнки син хаталандың, син уйладың, что син укыдың ул намазны, әмма дә ләкин син укымаган булып чыктың. Яки башка төрле сәбәп белән, ул вакытта сиңа аның өчен гөнаһ булмас, аны сиңа аны бары тик кайтару гына сорарылыр. Шулай ук монда мөмкин шундый сүзләрне китерергә, фикхтан бик күп очрый инде ул, кешеләр онытылып эшләдек дип әйтәләр, менә ялгышып эшләдек дип әйтәләр, ягъни монда гөнаһ булмый, ләкин Кеше аны кайтарырга тиеш була. Өченче мәсьәлә, ул да булса, ул да булса мәҗбүр ителү. Мәҗбүр ителү. Мәҗбүр ителү. Менә монда мәҗбүр ителү дигәндә без әйтәбез, әйтик, мәсәлән, кешене хәмер эчәргә мәҗбүр иттеләр, авызыннан ачып койдылар икән, аның өчен аңа гөнаһ булмый. Әмма дә ләкин монда әйтергә кирәк, мәҗбүрләү нинди, нинди дәрәҗәдә? Әгәр кешенең үлем куркынычы янады икән, бу мәҗбүрләүдә бернинди дә гөнаһ булмас. Шуның өчен бу фикъһи мәсьәләләр. Фикъһи мәсьәләләр, әлбәттә, катлаулырак, аның өчен һәрбер мәсьәләгә аерым килү кирәк. Ләкин хәдиснең төп максаты ул да булса, Аллаһ Тәгаләнең бәндәләренә бәндәләренә рәхмәтен күрсәтә. Ягъни Аллаһ Тәгалә гафу итте, кешенең шушы кимчелекләрен, зәгыйфьлеген белә торып. Ә инде кеше шуның белән кулланырга тиеш түгел, бәлкем ул Аллаһ Тәгалә куйган чикләрдә яшәргә тырышырга тиеш. Чөнки аның шушы, ягъни әгәр дә кеше ул менә хаталанып эшләндем, хаталанып эшләндем дип бер үк эшне ике, өч тапкыр кыла икән, димәк инде бу хаталанмаган, ә махсус эшләнгән эш булып санала. Шул сәбәпле бу мәсьәләләрдә. Игътибарлы булсак иде. Ә инде мәҗбүр ителү мәсьәләсендә, әйтик, мәсәлән, без искә алабыз бер сәхабәне, ул Гаммар ибн Ясирны алыйк. Аны, ягъни, әгәр син динеңнән чыкмасаң, без сине үтерәбез дип мөшрикләр аны шушы үлем куркынычы янаганда янадылар һәм ул мәҗбүр булды шушы көферслек сүзен әйтергә һәм соңыннан ул пәйгамбәребезгә елап килде, я Расулуллаһ, менә шушындый хәл булды, мине мәҗбүр иттеләр шушы көфер сүзен әйтергә дигәчтен, Аллаһ субханаһу ва тәгалә Нәхл сүрәсенең 106 нчы аятен итте. Әлә ә илля мән укриһа ва кальбуху мутмаинна бил иман. Ягъни Кайчан кеше аларны мәҗбүр иттеләр шушы көферлек сүзен әйтергә, ләкин аларның калебләре иман белән тулы иде, диде. Һәм аларга бернинди дә аның өчен зыян булмас, диде. Шул сәбәпле без бу мәсьәләләрдә һәрвакытта да аңларга тиешбез, Аллаһ Тәгаләнең бәндәләренә карата булган рәхмәте киң икәнлеген һәм без инде шушы Аллаһка шөкер итеп яшәсәк иде. Инде хәдискә нәтиҗә чыгарып әйтәбез, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә бу хәдисе белән безгә үзенең бәндәләренә булган рәхмәтен күрсәтә һәм дә инде Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Аллаһ Тәгалә миңа һәм минем өммәтемә гафу кылды өч әйберне эшләгән очракта, хаталанып, онытылып яки мәҗбүр ителгәндә. Вәссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.